Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россия мөселманнары Диния нәзарәте рәисе мөфти Шейх Рауил Гайнетдин. Рауил әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рауил әфәнде, сезне тапшыруыбызда күрү безгә бик шат һәм шуны әйтеп үтәсем килә. Сезнең эшендә бу студия якындыр дип уйлыйм. Ник дигәндә, моннан бик күп еллар элек, төгелрәк әйтсәк, 1970 елларның ахырында сез хезмәт биографиягызны нәкъ менә шушы Казан телевидение студиясында әүвәл режиссер ассистенты, аннан режиссер, җаваплы редактор буларак башлап җибәргәнсез. Менә ул чорлардан, ул еллардан күңелегездә нинди дә булса истәлек хатирәләр сакланамы әле юкмы? İstəlik xatirələri saklana hiç şüphesiz. Çünkü biz Kazan'da yaşayan vakitibizde şu Şamil Osman Foramında yaşadık. Min Kazan televizyon stüdyasında özümün hizmet yolumunu başlap jiberdim. Tatarstan Respublikasının Kultura Ministerliği Ленинградтағы Институт театра, музыки, кинематографии деген институтқа режиссер факультетына укырға кірге тақдим етті. Шулай айтып, мен бұл студиядан анда укырға да кірдім, һәм өзімнің ішлерімні институтқа көрсәтә дә башладым. Hiç шексіз менің хизмет юлым башланған жер бұл студия, бұл Татарстан телевидениесі. Сіз бит Казан театр училищесын кызыл дипломга тәмамлаган кеше. Үзегез әйтмешли, инде телевидениеда яшь кадр буларак үмитләр уяткан, инде укырга җибәргә җыенган Рауил Гайнетдин көннәрдән бер көнне дин юлына кирип китә. Менә бу бурылыш ул барлык кеше өчен көтелмәгән хәл булдымы, сездән кала дип әйтик. Ул вакыттагы җитәкчеләр алар өчен bu kütülmegen bir karar buldu. Min bilim algan çorda İslam dinini öğrene başlawım. İslam dinimizin ibadetine kirişuim bu hiç şüphesiz küpler için kütülmegen hal buldu. Şuluk vakitte aytır idim, bu bik güçlü ideologiya ornada, bigrekte Sovetler Soyuzu vakitinde hem bir de partiya uyuşması, Komsomol uyuşması bik ciddi idi. Emin ul vakitte komsomol ağzası idim. Şuna göre min koyşan indi Bukhara İslam Mirgarab medresesine uqırga kirem degen kararını aytkanda elbette mena komsomoldan kiterge to'g'ri keldi. Sizning niyetingizni ишетеп, yuqori organlarga da sizni chaqiralar. Шулай бит. Sizning инде үгетләп тә карыйлар, ялгышмасам, анда китмәскә. Китүемне теләмәсәләр, миңа аякчаларга теләсәләр, алар һич шексез миңа нинди дә булса начар характеристика биреп, мине укырга җибәрмәсләр иде. Сез бик дөрес әйттегез, Казан Кремлендә уполномоченный по делам религии при Совете министров СССР по Республике Татарстан деген uyuşma бар иде. Бу bütün Советлар Союзының министрлар, ягъни хөкүмәт каршысында дин эшләре буенча комитетның, Советның органы анда эшләде. Миңа әйттеләр, син бит шундый урында эшлисең. Келешекте бик зур үмітләр сеңа бағлана. Син бик кирәкле кадр. Син шундый танылган шәхесләр, актерлар, режиссерлар, язучылар белән, культура һәм сәнгать эшлеклеләре белән, әдәбият эшчәнлекләре белән эшлисең. Нигә китәсең? Мәчетләрне син күрәсең. Анда синең артыңнан намаз укучы калмаячак. Тагын 7 ел син ислам мәдрәсәсендә укыган вакытыңда диеп мине үгетләп тә карадылар. Ләкин карарым катгый булганга күрә, миңа алар инде соңыннан ярый. Син инде төпләп карар кылгансың, ул вакытта сине каршы түгел җибәрергә диделәр. Театр училищесына кайтык әле. Актерлык һөнәре
актерлык осталыгы. Ул сезгә менә инде киләчәк эшегездә, эшчәнлектә, дини эшчәнлектә имам хатип буларак, аның этәргече, аның ярдәме сизелдеме, булдымы сезгә? Мин үземнең театральныйны укып, анда кызыл диплом алганымны бер кемгә фаш итмәдем. Әмма ләкин, ачыктан әйтәм, бүгенге көндә мин зур горурлык белән моны сөйлим. Чөнки мин беләм, инде мин Мәскәүдә имам хатип вазифасында 18 июль көнне 35 елымны тутырам. Шушы 35 ел Мәскәүдә имам хатип булып, Ислам трибунасында, минбәрендә чыгыш ясаган вакытымда, минем театр училищесында алган белемем миңа шул кадәр ярдәм итте. Чөнки мин үземнең вагазымны сөйләгән вакытта, мин җомга вагазы, намазы, аның гыйбадәте вакытында, яки безнең зур ислам бәйрәмнәребезне үткәргән вакытындагы хутбәләрем, вагазларым, гыйбадәтләрем вакытында мин бер ялгызым Аллаһ каршысында һәм миңа килгән мусульманнар каршысында, меңләгән мусульманнар алдында мин чыгыш ясыйм. Мин күрәм, бу минем җәмәгатем мине аңлыймы, ишетәме, аларның игътибарлары минем вагазыма бармы? Минем бу театральныйда укыганым миңа моны тоярга ярдәм итә. Кешенең күзенә караган вакытында аның игътибарлымы юк микәнен күрергә ярдәм итә. Шуңа күрә мин беләм, әгәр дә зал мине тыңлый икән, мин рәхәтләнеп вагазымны дәвам итәм. Әгәр дә нинди дә булса, бераз игътибар югалуны сизәм икән, мин аларга залны бераз җанландырып җибәрү өчен сорауда куям. Пәйгамбәрбез бу хакта ни әйтте? Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә бу турыда нәрсә диде? Дигән вакытта җәмәгать уянып китә. Алар уйланып куялар. Шулай иттереп, миңа элеккеге алган белемем бүгенге бу хезмәтемдә зур ярдәмен бирә. Сез бит әле Мәскәүгә килеп төпләнгәнче берникадәр вакыт Казанда Нур-Ислам мәчетендә имам хатип булып хезмәт итәсез. Шулай бит, аннан соң Уфада үзәк диния нәзарәтендә җаваплы сәркатип, аннан инде Мәскәүдә. Уфада, Казанда алар татар рухы, татар мәдәнияте белән күбрәк сугарылган шәһәрләр, шулай бит. Мәскәү инде ул мегаполис, бигрәк тә 90-нчы еллар башы. Ата-улны, ана кызды белмәгән вакытлар. 80-нчы елның соңында килдем. 87-нче елда мин килдем Мәскәүгә. Менә Мәскәү сезне, мегаполис, ничек кабул итте? Бу бик кызыклы сорау сезнең. Мин Казанда Шиһабуддин Мәрҗани мәчетендә тәрбияләнгән шәкерт һәм хезмәт юлымны башлаган шәкерт. Аннан соң Нур-Ислам мәчетендә беренче имам булган хәзрәтмен. Аннан соң Уфада, мин Уфа мәсҗид җәмигында, Тукай урамындагы мәчеттә вагазларымны сөйләгәнмен. Инде Казанга яңадан Мәрҗани мәчетенә хезмәткә кайтам дигән вакытта, ул вакытта инде диния назаратының рәисе муфти булган Тәлгать хәзрәт Таҗетдин миңа әйтә: "Юк, хәзрәт, син Казанга кайта алмыйсың. Сине Мәскәү раслады. Мәскәү мәчетенең имам хатибы иттереп Мәскәүгә алырга." Мин белә идем, Мәскәүдәге татарлар күпчелеге Түбән Новгород татарлары, нишәрләр. Миңа үземнең туганнарым, Казандагы кардәшләрем әйтәләр иде: "Мәскәүдәге татарлар усаллар алар. Алар сине ашыячаклар" дип. Мин Мәскәүгә шундый хис белән бардым. Шикләнебрәк. Чөнки минем Мәскәүдә туганнарым юк. Мәскәүдә артык дусларым юк. Мин барамын мәхәлләгә, кайда инде 70-тән узган Ризауддин хәзрәт Басыров эшли. Анда Мәскәүнеке Шамил хәзрәт Юнеев мәрхүм, ике хәзрәт мәрхүм. Һәм минем белән бергә муазин иттереп Махмуд хәзрәт Вилитовны чакырдылар. Шушлай иттереп мин килдем.
инде бу дистелеген ел эшләгән хәзрәт янына, һәм дә инде Шамил хәзрәт, ул миннән өлкәнрәк буларак Миргараб мәдрәсәсен тәмамлаган хәзрәт буларак алар янына. Мин башта 3нче имам хатип булып килдем. 1 елдан соң мине мусульманнар үзләренең гомум җыелышларында 1нче имам хатип итеп сайладылар. Шул вакытта мин Риза хәзрәттән сорадым. Риза хәзрәт, сез соң ничек карыйсыз моңа? Миңа уңайсыз, сез бит инде мәрхүм Әхмәт Җан хәзрәт белән узак еллар эшләгән кеше. Ул әйтте, юк хәзрәт, сине халык сайлады. Синең вәгазеңне яратты. Сине имам иттереп кабул итте. Шуңа күрә мин риза, 2нче имам булып хезмәт итәргә, син 1нче имам хатип. Шулай итеп миңа туры килде. Һич шиксез мин чагыштырдым Казандагы ислам һәм татарларның, Башкортстандагы татарларның, башкортларның дини рухы белән Мәскәүдәге татарларның, мусульманнарның дини рухын. Мин ачыктан әйтәләм. Айырма? Айырма минем өчен искиткеч зур булды. Татарстанда, Башкортстанда дингә ул безнең әти, әниләребезнең, әби бабаларыбызның дине. Шуңа күрә ул бик күз нурыдай калбендәге иманны ныклап сакларга дигән тойгы бераз монда басылган иде. Әмма Мәскәүдә ул шул кадәр көчле иде. Шуңа күрә әйтәләр дә, мишәрләр диндерәк диеп, алардагы ихлас көчлерәк диеп. Менә мин Мәскәүгә килгәннән соң андагы татарларның ихласын, ул өлкән буында гына түгел, урта буын һәм яшьләрдә дә аны күрдем. Шуңа күрә минем Мәскәүдә яшәгән татарларга, Мәскәүдә яшәгән мусульманнарга ихтирамым бик нык артты, ныгыды. Чөнки мин алар белән кайнап эшне башладым. Аллаһның рәхмәте булды. 80нче елның соңында, 90нчы елның башында динебезне ныклап, рухи яктан күтәрүгә безгә мөмкинчелекләр ачылды. Менә сез бик дөрес әйттегез. Бу урында менә минем сораум да шул иде. Мөмкинлекләр ачылды. Бу инде үзенә күрә дин тотучы мөселманнар өчен зур яңалык, зур алга үсеш этәргеш иде. Шулай бит. Икенче яктан шул елларда мөселманнарга ислам диненә карата җәмгыятьтә ниндидер бер тискәре караш та формалашты. Чөнки Советлар Союзы шырыннан безгә мирас булып килгән Әфган сугышы, аннан Чечнядагы чуалышлар, аннан дөнья масштабында конфликтлар мөселман илләрендәге ниндидер мөселманнан, исламнан террор билгесе куя башладылар. Тигезлек билгесе. Менә бу стереотип, Равил әфәнде, инде бүген юкка чыкты дип әйтә алабызмы? 89-нчы һәм 90-нчы елларда дөрестән дә безгә ислам динебезнең тамырларын өйрәнергә, халкыбызның ислам динендәге тарихын өйрәнергә, үзебездә бәлки йоклап яткан иман чаткыларын кабындырырга имканиятләр ачылды, мөмкинлекләр ачылды. Шул вакытта дәүләтебез җимерелде. Бүтән айрым совет социалистик республикалары мустақил дәүләтләргә әйләнде. Безнең худуд шикләребез, границаларыбыз ачылды, илебезгә керә башлады. Без сезгә исламны өйрәтәбез. Сез бит исламны белмисез дигән идеологларның килүе. Шулай итеп безнең яшьләребез ата-бабаларыбызга сез берни белмисез. Менә гарәпчә сөйли, җәннәт телендә сөйли, Коръән Кәрим телендә сөйли. Менә алар безгә дөрес исламны, хак исламны, саф исламны өйрәтәләр диеп, безнең яшьләребезне шушы идеологиягә тәрбияли башладылар. Шуның нәтиҗәсендә безнең башланды
Төньяк Кавказ республикаларында чуалышлар, бәрелешләр, Чечняда көчле сугыш. Һәм һичшиксез ул бөтен дөньяда терроризмга каршы, экстремизмга каршы алып барган көчләргә ниндидер кыңгыр күз белән, начар караш белән карау. Без бик яхшы хәтерлибез, ни өчен Россия Федерациясы Чечняга, Дагыстанга, Татарстанга, Башкортстанга, башка республикаларга мустакыйлыкны бирмей. Ни өчен Россия Федерациясы мусульман республикалары булуына каршы дигән фикер Саудия Арабстанында булсын, Берләшкән Эмиратларда булсын, һәм башка ислам илләрендә булсын, шундый фикер бар иде. Шул елларда кайчан Чечняда сугыш барган вакытында миңа туры килде ислам илләреннән килгән чит эшләр министрлыгын, аларның министрларын кабул итәргә Мәскәүдә. Алар әйтәләр иде. Без менә сезнең тышкы эшләр министры белән күрештек, хөкүмәттә күрештек, сезнең парламентыгызда күрештек, барып килдек Кавказга, анда күрештек. Әле инде килдек менә без сезгә дин әһленә килдек. Дини җитәкчегә килдек. Сез безгә кардәш буларак. Үзебезнең дини кардәшебез буларак ачыктан-ачык турысын әйтегез инде. Нигә сугыш бара? Ни өчен Россия Федерациясы корал белән анда үзенең вазгыятны басып, үзенең дәүләт законнарын, кануннарын җирләштерә куя дип. Мин әйтәйдем ачыктан, сез нәрсә? Телисезме? Безнең дәүләтебезнең әкертен читләтеп, тешләп җимерелүен сез шуны аңламыйсыз. Андагы булган республикалар берсе белән хәзер үзара сугыш ачачак. Чечня, Ингушетия белән бу республиканың менә бу районнары безнеке, бунысы безнеке. Анда Ингушетия, Төньяк Осетия белән, Чечня, Дагыстан белән менә шулай итеп безнең сугыш китәчәк. Без бер-беребезне мусульманнар үтерә башлаячакбыз. Без көчле булачакбыз, әгәр дә без бердәм көчле ватанда яшәсәк. Ватаныбыз белән бергә илебезне күтәрсәк, ватаныбызда рухи, дини үзебезнең яңарышыбызны күтәрсәк, шул вакытта көчле була. Шуның өчен Россия мусульманнары илебезнең таркалуына каршы диеп, аларга аңлатырга туры килә иде. Зур хезмәт алып барырга туры килә иде. Менә Россия мусульманнары дигәндә без нигездә күбрәк татар милләтен күз уңында тотабыз. Шулай бит. Менә ничек шулай килеп чыккандыр? Бәлки сез аңлатып китәрсез. Һәр хәлдә безнең бит әле башка милләттән булган мусульманнарыбыз да бихисап Россиядә. Менә мондый üstünlük дип әйтим мин аны. Бәлки маның башка тарихи асылы бардыр. Ничек аңлатырга моны, Рауил хәзрәт? Беләсезме? Без татар милләте дөрестән дә үзебезне тарихта башка мәдәниятләр, цивилизациялар алдында мәгърифәтле халык итеп танытканбыз. Ул бүген түгел. Ул безнең 17-нче гасыр, 18-нче гасыр, 19-нче һәм 20-нче елның башында, 20-нче гасырның башларында безнең шул кадәр улуг булган күренекле шәхесләребез, аларның көчле мирасы бар. Һәм әйтергә кирәк, Казан ул Россиянең шарк мәдәнияте. Һәм шаркта булган диннең учагы, диннең мәркәзе. Тикмәгә генә император Казанда университет булдырмаган, тикмәгә генә биредә обсерваториялар булмаган, тикмәгә генә биредә иң көчле галимнәр үзләренең фәнни юлларын ачмаган. Бу шулай ук безнең рухи, дини яктан да үзебезнең мәгърифәтле ислам юлын
танытканбыз. Шуңа күрә безнең Казанда Коръән Кәримне матбугатта баса башлау һәм аны инде зур тиражлар белән тарату да Коръән Кәрим басмасын Казан басмасы диярәк танылган һәм һич шиксез Казанда безнең матбугатханәләребездә Коръән Кәримнең тәфсирләре, уләмәләребезнең язган тарихи әсәрләре, фәлсәфи әсәрләре, дини әсәрләре басылган һәм дөньяга таралган. Шуның өчен Казан ислам диненең дини учагы булып танылган. Инде татар халкына да үзенең мәдәниятен, динен, телен шундый саклап килеп, күз нурыдай аны буыннан буынга җиткергәнгә күрә, безнең Россия мусульманнары арасында да бик зур бәягә һәм дәрәҗәгә ирешкән. Күрәсең, менә бу шактый бәхәсле мәсьәлә. Минем үземә рус телендә рус автор язылган тарафыннан язылган бер мәкаләне укырга туры килде. Ул анда менә шушы исламны татарлаштыру темасына ниндидер анда үзенең фикерләрен яктырткан. Бер генә цитатаны китерәсем килә. Аяк акыл йөртүче мөселман җәмәгатьчелеге вәкилләре арасында исламны татарлаштыру процессын үнәп бетермәүчеләр дә бар. Коръәндә әйтелгән гарәпнең гарәп булмаган милләттән өстенлеге юк. Ягъни менә мондый язмаларда чыгып тора. Без аларга җавап итеп бу очракта нинди аргументлар китерә алабыз? Нәрсә дип әйтә алабыз? Мин бу ислам диненә татар дине диеп лақап тагу, аңарга теге бирка элүгә һич риза түгелмен. Чөнки ислам динендә булган безнең Россия Федерациясындагы 50-дән артык милләт вәкилләре, алар ислам динен үзләренең хак дине иттереп санаганга күрә, алар һәр берсе улы бәягә лайык. Әмма тагын да әйтәм, татар халкы үзләренең гуләмәләре белән, үзләренең алдыңгы фикерле карашлы галимнәре белән һич шиксез югары дәрәҗәгә ирешкән милләт. Шуңа күрә дә мин бүген дә әйтә алам. Россия Федерациясында Калининград өлкәсеннән алып безнең Приморье крайына кадәр, Төньяк диңгезгә кадәр, Забайкальега кадәр булган регионнарыбызда татар имамнары имам булып халыкка динебезне өйрәтә, насихат кыла һәм тугры хак юлда алып бара. Ул электә булган. Безнең татар халкыбыз кая барса, шунда үләсен уйлаган, җир алган, каберстан булсын дигән. Күмелерлек урыныбыз булсын. Әмма безне соңгы юлга узатырлык имамыбыз булсын диеп мәчет төзергә тырышкан. Һәм шулай иттереп безнең Хельсинкидан алып Японияга кадәр, Токио һәм Киотоларга кадәр, һәм шулай ук безнең татарларыбыз Америкага барып җитеп, Америка җирлегендә анда татар ассоциациялары оештырып, үзләренең мәчетләрен булдырган халык. Безнең милләтебезнең күренгән улуг шәхесләре, алар Al-Azhar университетында дәрес биргән. Алар Кемаль Паша Ататүркнең киңәшчеләре булып, Төркия Җумһуриятенә асыл канун, конституцияны язган кешеләр. Шуның өчен һич шиксез татар милләте мәгърифәтле халык булган. Алар үзләренең әсәрләре белән дә, үзләренең тарихтагы эзләре белән дә Россия Федерациясында югары урын тоткан. Мин сезнең элекке бая әйткән сорауыгызга тагын җавабымны тулырак булсын дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә Россия Федерациясында элек исламга, мусульманнарга бу бит терроризм дине, бу бит менә экстремизм дине диеп, шундый бер яла ягу сәясәте булса да, бүгенге көндә без күрәбез. Нинди генә исламофоб булган кешеләр дә бүген
ислам үшін шул хәтлек тирән хезмәт иткән Рәҗәп Тайып Эрдоганга: "Я Раббым, ярдәмеңне бир." Эрдоган җиңсә иде. Пакистандагы элекке премьер-министр Имран Хан аны гаделсезлеккә, төрмәгә утыртмасыннар диеп, Россиядагы руслар, исламофоблар да бүген дуга кылалар. Менә бу күрсәтә, Россиядә исламның үзенең, ул халыкның да, дәүләтнең дә төп диннәренең берсе. Ислам белән православное христианствоның бу Россия дәүләтен төзүе һәм Россияның бар булуы һәм киләчәге дә ислам белән шушы православиянең бердәм дуслыгы һәм тату торуыннан тора икәнлекне аңлыйлар. Бик яхшы аңладылар. Ислам дине экстремизм дине түгел икән. Мусульманнар үзләре үк ул экстремист һәм террористларга каршы көрәшә икәнлекне руслар да бүген, башка милләтләрдә, ватаныбызда бик яхшы аңладылар. Сез минем авызымнан тартып алдыгыз сорауны. Менә шуннан да 90-нчы еллар башында без Россия, без ислам дәүләтләренә, мөселман дәүләтләренә йөз белән борылып, алар белән зур хезмәттәшлек юлына баскан идек. Шулай бит. Тура бара аларның кайберләре сүрелде, элемтәләр ничектер сүлпәнәйде, күперләр өзелде. Бүген Россия кабаттан Шәрык илләренә, Урта Азияга, ислам дәүләтләренә йөз белән борылды. Дөресрәге, борылырга мәҗбүр дә булгандыр инде. Бүгенге шартларда, геосәясәт шартларында. Шулай бит. Менә инде бүген без яңадан ул илләр белән элемтәләрне яңартабыз, алар белән якынайтабыз араларны. Менә бу якынаю инде ул закка булыр микән? Һәм менә бу якынаюда Россия исламының, Россия ислам лидерларының роле нидән гыйбарәт? Беләсезме? 90-нчы елның башларында безнең ислам илләре белән элемтәне ныгытырга кирәк дигән фикер Борис Ельцинда бар иде. Аның вице-президенты булган Александр Руцкойда бар иде. Чөнки мин Александр Руцкой җитәкләгән дәүләт делегациясы составында Пакистан, Афганистан, Иранга сәфәргә барган идем. Аннан соң тышкы эшләр министры, дәүләт министры булган Андрей Козырев белән бергә Египетта, Палестинада, Сирияда, Ливанда булган идем дәүләт делегациясы агзасы буларак. Ул вакытта дәүләтебез аңлый иде. Әле Россия Федерациясы СССР җимерелгәннән соң, аякка баскан чорларда безгә төрле яктан ярдәмнәр кирәк, инвестициялар кирәк. Ислам илләрендә, гарәп илләрендә инвестициялар бар. Аларны ничек булса да тартырга кирәк дигән фикер бар иде. Аннан соң безнең Бірінші Россия президенті болған Борис Николаевич Ельцинні бүтінләй 180 градусқа әйлендіріп, ғарап ислам дәулетлерінден ғарби дүнияға бұрдылар. Шул вақытта мин әйтә идем. Россия Федерациясының гербында құшның 2 башы бар. Аның бірсі западқа, ғарби дүнияға қараса, икенчесе шарқи дүнияға, востокка қарай. Шуны ұнытмағыз. Россия яши алачак кайчан ул ғарби дүния һәм шарқ дүниясы белән уртак эшен алып барала. Бүген шуны раслады дүния. Ғарби дүния бүген ничек карый безнең ватаныбызга, Россия Федерациясына? Бер генә дә ислам илләре, мусульман республикалары һәм шулай ук гарәп дөньясы Россияга каршы санкцияларны кабул итмәде. Әле инде Россия Федерациясы бик яхшы аңлады. Менә безнең бүгенге көндә Казанда ачылган Казан форум, Казан саммитыбыз һәм шулай ук стратегик күзаллау группасы
ол Россия һәм ислам дөньясы деген, мында ислам илләре белән, гарәп дөньясы белән тыгыз элемтәдә эшләү кирәк. Шуңа күрә дә президентыбыз Владимир Владимирович Путин биредә үткәрелә торган Казан форумны, экономик форумны, һәм шулай ук рухи да форум ул, гарәп илләре белән, ислам дөньясы белән Россия Федерациясының элемтәләрен тагы да ныгыту кирәк дип, аны статусны федераль дәрәҗәгә күтәрде. Мин уйлыйм, әле инде безнең бу сәясәтебез дәвам итә икән, гарәп дөньясыннан кире борылык, ислам дөньясыннан кире борылык, бу гарби дөньяга, Западка дигән фикер тиз булмас, иншалла. Менә бу элемтәләрне ныгытуда минем уйлавымча, нәкъ менә Татарстан беренче чиратта арадашчы ролендә хәзер. Менә аны сез ничек бәялисез? Менә федераль дәрәҗәдә бу форумга статус бирелү шулай бит. Аннан килеп, бөтен ислам дәүләтләренең эшлекле даирәләре бүгенге көндә Казан, Татарстан аркылы Россиягә керә. Мин үзем бит Татарстан җирлегендә тәрбияләнгән егет. Татарстаннан мин Мәскәүгә хезмәткә киткәчтен дә, мин Татарстанның беренче президенты Минтимир Шариповичка да, һәм шулай ук бүгенге рәисебез Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка да әйтәмен. Мин бит Мәскәүдә яшәсәм, эшләсәм дә, барбыр үземнең ана ватаным, кичкенә ватаным Татарстан икәнлекне онытмыйм. Сез дә онытмагыз. Мин бүйük илче шикелле Мәскәүдә хезмәтемне дәвам итәм Татарстаннан. Шуңа күрә Татарстанны ныгытырга, Татарстанның ислам дөньясына тагында дәрәҗәсен күтәрергә хезмәт дәвам ителде 30 ел буена. Сез шуны аңлагыз. Мин 2000 елда Мәскәүдә Иран Ислам Җумһуриятенең президенты доктор Аятулла Мухаммад Хатамины кабул иттем. Шул вакытта аңа мөрәҗәгать иттем. Безне Россия Федерациясын ислам организация исламской конференции, ислам конференциясы оешмасына кабул итегез. Әгәр дә тулы вәкаләтле агза буларак кабул итә алмасагыз, безне күзәтүче агза буларак булса да кабул итегез дип. Ул фикерне кабул иттеләр. Ислам дөньясында тикшерделәр. Ул оешмага мин, чөнки минем мөрәҗәгать итүем Хатамига, ул вакытта ислам оешмасы, ислам конференциясы оешмасының ул рәисе иде. Иран Җумһурияте. Шуңа күрә аңарга мөрәҗәгать иттем. Һәм инде кайчан 2003 елда безнең президентыбыз Куала-Лумпурда, Малайзиядә Россия Федерация исемендән безне кабул итегез дип, ислам илләренең лидерлары саммитында тәкъдим ясавы, менә шушы безнең хезмәтләребезгә ул таянып эшләнде. Шуннан бирле Татарстанда безнең форумнарыбыз, Татарстанда безнең хәләл эксполарыбыз, Татарстанда безнең фәнни, дини конференцияларыбыз, булар бөтенесе дә хезмәт итте Татарстанның дәрәҗәсен күтәрүгә. Һәм һич шиксез Россия һәм ислам дөньясы бу стратегик күзаллавыбыз, ул бит 3 кешенең инициативасы белән башланды. Евгений Максимович Примаков, Минтимир Шарипович Шаймиев һәм дә муфти Равил Гайнетдин. Без бергә Международный торговый центр Красная Пресняда Евгений Максимовичның бүлмәсендә очрашып уйлаштык, ничек итеп ислам дөньясы белән безнең Россияны элемтәләрне ныгытырга. Әйдәгез, менә шушы Россия ислам дөньясы дигән оешманы булдырыйк. Шуны булдырдык. Һәм без беренче җыелышыбызны да шушы торговый центрда, Международный торговый центр Красная Пресняда уздырдык. Евгений Максимович һәм дә Минтимир Шарипович һәм без. Аллага шөкер, шуннан киңәйде, Россияга килә башладылар. Без аларны Татарстанга тарта башладык. Без аларны безнең Бөек Булгар җыенына чакыра башладык. Инде әйтергә кирәк, узган ел
biz инициатива белән чыккан юбилейыбыз, ислам динебезнең Булгар халыкларының рәсми рәвештә кабул итеп игълан итүе, дәүләтнең рәсми дине диеп, ул бит федераль рәвештә Россия президентының безнең бу теләгебезне кабул итеп, махсус карар белән чыгарган һәм дә бөтен Россия Федерациясында яңгыраш тапкан чаралар үткәрелгән. Ул бары тик Россияның бөтен халкына гына ислам дине бу җирлектә 1100 ел инде яши. Христиан диненә караганда 66 ел элек кабул ителгән дин бу диеп таныту гына түгел, ул дөньяга танытуга сәбәп булды. Шуңа күрә Аллага шөкер, узган елны безнең Казаныбызга 70тән артык илдән вәкилләр килгән булса, быел тагын Аллаһның рәхмәте белән Казан саммитка һәм Булгар җыенына шулай ук 10 илдән делегатлар килде. Бу һич шексез Татарстанның, Казанның ислам дөньясы белән Россия Федерациясының тагы да элемтәләре ныгуына зур бер сәбәп, зур бер йогынты булачак. Әңгәмәне дәвам итеп, сезнең моңарчы бирелгән интервьюларыгыздан бер цитатаны китерәсем килә. Кайбер галимнәр тел сакланса, милләт тә саклана дип раслый. Әмма бу алай юк түгел. Әгәр безнең милләтнең мәчете булмаса, ул яшәүдән туктаячак. Менә бу фикерегезне берникадәр шәрехләп, ачыклап китик әле. Сүз мәчет турында гына бармыйдыр монда? Мин бүген дә бу элек әйткән шушы сүземә таянам. Без дөньяви тарихны алыйк. Дөньяда бик күп халыклар, бик күп телләр булып, телләре югалып, диннәре югалмыйча калган. Шуңа күрә үзләрен югалтмаган халыклар бар. Мин шуны әйтәм. Бүгенге көндә татар халкының да бик күп уллары, кызлары татар телен кызганычка каршы югалта, белми. Мин аны Татарстан Республикасында гына дип әйтмим. Безнең татар милләтебезнең уллары, кызлары регионнарда бигрәк тә телне югалтып, диндә калалар. Дин югалмый. Дин югалмаганга күрә алар үзләрен минем ата-бабаларым татар, мин дә татар, минем динем ислам диеп яшиләр. Шуның өчен дә мин сүземдә әле бүген әйттем. Безнең татар Америкага китсә дә, Австралияга китсә дә, Швецияга һәм дә Скандинавия илләренә тагы да китсә дә, алар уйладылар, безгә күмеләсе урыныбыз кирәк. Без мусульман каберлегендә күмелик. Анда күмелү өчен безнең имамыбыз булсын, муллабыз булсын. Ул кайда була? Ул мәчетебездә була. Шуңа күрә мәчетебезне булдырыйк ди. Ул мәчетебезгә яшьләребез дә, балаларыбыз да килер. Монда без милләт буларак сакланырбыз диделәр. Шуңа күрә мин бүген дә әйтәм. Мәчет бүгенге көндә ул бары тик гыйбадәт урыны түгел. Аны кабул итмәскә кирәк. Равил хәзрәт әйтте, менә мәчет булса без сакланабыз дип. Юк. Мәчет ул милләтнең учагы булып яшәргә тиешле. Клублар күп безнең. Татар мәдәни мәркәзе, безнең татарский центр дигәннәребез алар бик күп. Татар рестораннары, кафелары бик күп. Халал рестораннарны бөтен милләт аша белә. Ләкин мәчет төзеп, ул мәчеттә халыкны рухи яктан тәрбия кайда була? Мәчеттә була. Халыкның рухын саклау кайда була? Диндә була. Шуңа күрә динебез югалмасын. Динебез югалмаса, милләтебез югалмаячак. Без дин аркылы, мәчет аркылы, инде менә сез әйткән телләрен югалткан, югалта барган милләттәшләребезне кире ана теленә кайтара алабызмы? Безнең мөмкинлекләребез бармы һәм без нәрсә эшләргә тиеш бу юнәлештә? Һич шиксез кайтара алабыз, әгәр дә безнең
дини өлкәдә генә түгел, дәүләт хезмәтендә булган дәүләт ир-егетләребез дә бу өлкәдә милләтне кайгыртса. Чөнки мәчет, мәдрәсә генә безнең милләтебезгә ан-фикерне, милли мәгърифәтне, дини мәгърифәтне бирә алмый, әгәр дә дәүләтебез безнең милләтне тәрбияләүдә ерагайса. Менә килә безгә югарыдан, менә шушы фәннәр укытылырга, өйрәтелергә тиешле, шушлай иттереп безнең балаларыбызны, нәселләребезне тәрбияләү безгә җитә диеп карыйлар икән, ул вакытта булмый. Безгә кирәк балаларыбызны милли рухта тәрбияләү. Милли рухта тәрбияләү өйдә башлана, балалар бакчасында башлана, мәктәптә башлана, безнең мәчетләребез каршысындагы мәдрәсәләребездә башлана, мәчеттә башлана. Шуның өчен биредә без кулга кул тотынып, бердәм булып, берлектә булып, милләтне кайгыртып, милләткә хезмәт итәргә тиешле. Равил хәзрәт, менә диннең, бу очракта мин ислам динен генә алмыйм, башка бөтен диннәрне дә алам, конфессияларны. Элек-электән иң зур миссияларның берсе ул халыкларны, илләрне, дәүләтләрне, патшаларны тынычлыкка, бердәмлеккә, татулыкка чакыру һәм үндәү булды. Менә без бүген шактый катлаулы чорда, катлаулы заманда яшибез. Бүген безнең диннәребез дип әйтик, дини лидерларыбыз менә шушы миссияны ничек дәвам итәләр? Аларның сүзләре бармы? Алар барып ирешәме? Алардан нәтиҗә бармы? Бүгенге көндә мин турыдан әйтә алам. Гарәп ислам дөньясында, безнең Россия Федерациясында, Урта Азия республикаларында дини лидерларыбыз үзләренең асыл миссиясын башкара. Гарби дөньяда бүген аларның рухи яктан төшенкелек кенә түгел югалу бара. Үзләренең асыл рухи чыганакларына хыянат бара. Шуның нәтиҗәсендә халык бүген кайсы диндә үзенең кем икәнлеген танымау, белмәү бара. Әгәр сез игътибар иткән булсагыз, минем 21 апрельдә безнең Рамазан шәриф тамамлану белән ураза гаетендә ясаган чыгышымда президентыбыз Владимир Владимирович Путинга ясаган мөрәҗәгатемә. Мин Россия Федерациясының 146 миллион халкына һәм дә безне туры трансляция аркылы, спутниклар аркылы башка илләрдә караган миллионлаган, дистәләгән миллионлаган халыкларга сүземне җиткереп Путинга шулай дип мөрәҗәгать иттем. Турыдан туры, Владимир Владимирович, обращаюсь к вам дип, сезгә мөрәҗәгать итәм. Безнең илебездә халыклар тыныч яшәсен, илебезнең халыкларның бердәмлеге булсын, ватаныбызның җимерелмәс бердәм булуына һәм дә төгәл булуына сез көч куясыз. Сез вазифалы кеше. Сезгә без хәер дугада, хезмәтегезгә изге дуга белән уңыш телибез дип. Бу нәрсәне аңлата. Без әйтмибез, без сезнең сәясәтегезгә муафиq түгелбез. Без сезнең сәясәтегезне кабул итмибез дип түгел, ә киресенчә, ватанны саклау президентыбызның бурычы, бердәмлекне саклау бурычы, безнең халыкларга нацизм һәм фашизм килмәсен дип безне кайгырту аның бурычы. Безнең илебездә таркаулык булмасын, илебезне теткәләп, бүлгәләп, бер-беребезгә каршы сугышлар булмасын. Аны булдырырга аның вазифасы икәнлекне
таныту, бу хезмәтләрдә дуга кылып, аңарга хәерле эшләр, Аллаһның ярдәме булсын диеп сораулар. Бу күрсәтә, без үзебезнең миссиябызның, вазифабызның башкарганлыкны. Сез үзегезнең динегездән тайпылыгыз, сездә шундый традициялар кирергә тиешле, ир кеше ир икәнен белмәсен, хатын кеше хатын икәнен белмәсен, балалар бүген малай булып тудымы, кыз булып тудымы белмәсеннәр, аннан соң үзенә ул җинес сайласын дигән нәрсәгә безне диктат белән, гегемония белән кертмәсеннәр диеп, без һич шиксез, ничек итеп Рәҗәп Тайип Эрдоган бүгенге көндә безнең гаилә традицияларыбыз бар. Безнең дини традицияларыбыз бар ди. Аның әйткәне безнең президентыбыз Путинның әйткәненә тәңгәл килә. Ислам дөньясында шушы фикер, шушы карар бар. Безнең ислам дөньясындагы лидерларның фикеренә, безнең лидерыбыз Путинның фикере туры килә. Бер юлда дәвам итәбез. Шуңа күрә ничек итеп без бу динебез, милләтебез, ватаныбыз, горыф-гадәтләребез, гаилә мәсьәләсендәге традицияларыбыз, буларны ничек якламаска? Зур рәхмәт, Рауил хәзрәт, менә шундый эчтәлекле, әтрәфле әңгәмәгез өчен. Сезгә киләчәктә дә сәламәтлек теләп калабыз. Һәм инде Казан белән Мәскәү юллары арасы бер кашанда суынмасын, сүрелмәсен. Без сезне Татарстанда, Казанда көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезнең минем шәхсемә игътибар иткән өчен. Минем белән бик эчтәлекле сораулар биреп, әңгәмә үткәргән өчен. Мин дә сезгә ихлас калбымнан Аллаһның ярдәме булсын, уңышлар телим. Татарстан республикабызга, ихлас калбымнан бүтән халкыбызга бар тик шатлыклы үсешләр, файдалы үсешләр белән шатлыклы көннәр Аллаһ Раббыбыздан сорап калам. Амин, рәхмәт.